Чираттагы кытлау хатыбыз зур Ширкли авылына аша. Бүген үзенең 65 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле якташыбыз Даниялова Мәрьям Хәнәфи кызы каршылый. Аны онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан балалары Али, Рәйсә һәм Райля, кияве Искәндәр, аныклары Илдар, Алсу, Лилия, Алсу һәм Илмирочка, энесе Әббәс, сеңелләре Фатима һәм Адилә, энесе Сәид, барчасы да гаиләләре белән котлыйлар. Яраткан әниебез, әбиебез, хөрмәтле апабыз, сине чын күңелдән матур гомер бәйрәмен белән тәбрик итәбез. Кадерледән дә кадерле кешебез. Сиңа җир йөзендәге изге, матур теләкләребезне җиткереп, озын гомер, ныклы саулык, бәхет, шатлык, тыныч тормыш телибез. Син үз гомереңдә үткән еллар эчендә тырышлыгың, уңганлыгың белән күпләргә үрнәк булып, тормыш арбасын төптән җигелеп тартып, үз бәхетеңне үз кулларың белән төзеп, бүгенге имин тормышыңны булдырган кеше. Нык ихтыяр кешенә ия булуың, уңганлыгың, ярдәмчеллегең, сабырлыгың сине гаиләң, балаларың, дусларың, туганнарың, күршеләрең арасында ихтирамлы итә. Киләчәктә дә балалар белән мул тормышта кайгы-хәсрәт күрмичә яшәргә насыйп булсын. Без, балаларың, безне кадерләп үстереп, тормышта үз урыныбызны табарга ярдәм итүең өчен зур рәхмәт әйтәбез. Алдагы көннәрдә гаилә җылысында, балалар рәхәтендә, нигез оябызның җылысын саклап яшәсәң иде. Сиңа булган рәхмәтләребезне, әнкәй, күңелдәге теләкләрне сүз белән әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез-шиксез. Син безнең таянышта, ышанышта, саклаучыбызда. Безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, әйтеп тә бетерерлек түгел. Барысы өчен дә зур-зур рәхмәт сиңа. Кадерле апабыз, якты җир йөзләрендә зәңгәр күк йөзен үз күзләрең белән күреп, сокланудан да, бисмиллалар укып әзерләнгән ризыкны үз кулларың белән тотып ашаудан да зуррак бәхет бармысың бу якты дөньяларда. Безнең апабыз бик бәхетле гомер кичерә. Оныклары, балалары аны бик яраталар, хөрмәт итәләр. Елның кайсы фасылы булуга карамастан, табигатьне күрсәтергә болын кырларга алып чыгалар, балыкка мыертәләр. Урыннарың һәр вакыт шулай өйнең түрләрендә булсын. Акыллы балалар табып, яхшы тәрбия биреп үстергәнсең. Хәзер шуларның җимешләрен татыйсың. Бу бәхетле тормышың тагын бик күп еллар дәвам итсен. Кадерле әни, сөекле әби булып, яшәүдән тәм табып, сәламәтлек белән гомер кичер. Якыннарыңның күңел җылысын тоеп, булганына шөкранә кылып яши белүче якыныбызга без тән сихәтлеге, иман байлыгы телибез. Еллар үтә диеп, борчылма әле. Еллар үтү берни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Мин ышанам, алда бары бәхет, куанычлар сине көткәнгә. Яшә үз-үзеңә тугры булып, үкенмәслек итеп үткәнгә. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Һәр балаңның игелеген күреп, гел сөенеп кенә яшәсин. Сиңа бәхет, шатлык теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Һәр бер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Хөрмәтле Мәрьям Хәнәфиевна, бар изге теләкләрдә кабул булсын. Юбилеегыз мөбарәк булсын иде. Bilsәм иде әнкәй уйларың,
яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт